Hayırlı gün isenmesiz. Yeni Asır kanalında Qanun, Parlament, Cemiyet programısı. Otmanın ictimai, siyasi oqiqaları turunda oldağı yortı saatte beyan edərbiz. Şerşembe Tatarstan Devlet Sovet Reisi Ferit Muhammedçin Tatarstandağı 17 Cemiyet Studiyasına tanıklık tapşırdı. Onlar Qazan, Yorşallı hem Respublikanın 8 rayonunda işleyecek. Parlament ciddiyatçısı etuyunca cemiyat sudyalarına zor cevaplılık yüklene. Onlar jinayet, grajdanlık, administratif işlerini koruyacak. Bunda bilim de zor tecrübe de gerek. Üzeginizin adilligigiz, ustalığıgız bilen Respublika ciddiyatçılığı hem xalq ışanışın oqlağız dedi Lösavet Reisi. Uzgan yıl Tatarstandağı cemiyat sudyaları 760 min işini korağan. Üzerinin vazifasını motor ettirip ütiler Respublika yardımı bilen. Materyal, maddi yaktan onların binalarına mene bizden reisimizden başlap, hükümetimizden başlap bir kubkine akşa 600 milyondan artık 23 yıllığına şuşu işlerge koralgan. Benim ulağım boyunca bu tradiciya onların cevaplığını da arttıra, tüplenip, negizlenip, motoruna ettirip işlerge de mümkinlik biri. Ауылда шәһәр халкы кызыгырлык, пляж, район үзәкләрендә, парк мәйданнары, яр буйлары. 2024 елда республикада уңайлы мөхит федераль проекты буенча цикләндерүче объектлар билгеле. Хөкүмәт йортында парк, скверлар һәм ишегаллар өчен тавыш бирү нәтиҗәләрен игълан иттеләр. Татарстан буенча 267 иҗтимагый киңлек, 2000-дән артык ишегалды чыгарылган иде. Барлык районнарда да иң күп тавыш җыйган объектларны ачыклыйлар. Киләсе елда койларга нинди яңа проектлар гамәлгә ашырылар? Гүлназ Сәйфетдинова репортажы. Bu arayının Qorlu aulu yanında kilesi yılga plaj yasayacaklar. Mının için 4000 yarım kişi tavuş bergen. Mındağı kul lem bilen koplangan bula. Onu yonadan tırgızacaklar. Сейчас мы разработали проект очистки этого озера. Хәзер күлне чистарту проектын эшлибез. Ул шишмә сулары белән тулланачак. Бәлки өстәмә скважина да кирәк булыр. Мәйданы гектардан артык. Уңайлы шәһәр мохите булдыру өчен республикада яшәүче 363 меңнән артык кеше тавыш биргән. Узган елга караганда 150 меңгә күбрәк. Яшәүчеләр үзләренең йорт яннарындагы парк һәм скверлар өчен дә, шулай ук яр буйларын цикләндерү өчен дә актив тавыш бирә. Тауыш беру башланган чорда халык сүлпән иде, хәтта башкала программадан төшүп калырга мөмкин дип борчылдылар. Шулай да кирәкле тауыш җыйыла. Әйтик, Казанда 112 мең кеше үз сүзен әйткән. Күбесе Сиров урамындагы бульварны сайлый. Объект 13 мең тауыш җыйган. Икенче урында Чайкова күленең 3-нче чираты. Ә 11 мең кеше исемлектә бөтенләй булмаган объект натый үз вариантын тәкъдим итә. Бу фикерләрдә өйрәнелеп, инде киләсе елгы тауыш бирүгә чыгарылырга мөмкин. Комфортная среда, будь то парк. Уңайлы мөхит парк та скверда ишек алдында булсынмы, ул кешенең яшәү шартларын яхшыртам. Моны халык аңлый, шуңа да тавыш бирүдә актив катнашам. Җәмәгатьчелеккә мәгълүматны җиткерү өчен күп төрле алымнар кулландык. Бу да үз нәтиҗәсен бирде. İn күп тавыш бирүчеләр зур шәһәрләрдә халык саны күбрәк, алар онлайн хезмәтләрдән дә активрак куллана. Шәһәрдә тавыш бирүгә куелган объектлар да шактый. Яршалыда Яр буйы паркы, Әлмәт шәһәрендәге Сусаклагыч, Түбән Камада Тукай сквере, Яшел Үзәндә Камаров урамындагы сквер иң күп тавыш җыючылар рәтендә. Алабуга, Камытамагы, Югарыслан районнарында яр буйлары үзгәртеләчәк, исемлектә авыллар берничә генә. Әтнә районында безнең Күбән дигән авылда эш бара. Киләсе елга тәмамлыйбыз алабырса. Һәм Балташ районында Нижняя Сосна дигән авылда эшлибез киләсе елга. Сабантуй һәм Шишма яр буен төзекләндерәбез. Ишегаллар өчен 200 меңнән артык кеше тавыш бирә. Монда да иң активлар Казан, Яршалы, Түбән Кама, Әлмәт, Яшүлзән халкы. Җиңүче ишегалларын Двор татар сайтыннан карарга була. Быел уңайлы мохит булдыру проекты буенча Татарстанда 60 проект тормышка ашырылачак, 2 миллиард сумнан артык акча каралган. Киләсе елга күп акча биреләчәге әлегә билгеле түгел. Әмнә төзекләндерү эшләре тәмамлангач, халык канәгать калмаган очраклар да булгалый. Казанның Фучик урамы 133-нче йорт ишек алдында да шулай килеп чыккан. Ишек алды төзекләндерелгәннән соң балалар мәйданчыгы, машина кую урыннары зурайтылган, тротуарлар барлыкка килгән, әмма халык шүп контейнерлары өчен ясалган мәйданчыктан канәгать түгел. Оларның ишек алды республика программасы буенча яңартыла, тик безнең теләкне исәпкә алмадылар ди мондагы мөритүчеләр. Халык шүп контейнерларын башка урынга күчерергә сораган була. Ни өчен алар сүзенә кулак салмаганнар? Четрекле мәсьәләне Чулпан Касымова өйрәнде. Безнең мусорный контейнерлар биш урынна
5 metrga zuraydı. Şuna göre 5 konteynerına tağım konteyner koydular. İlsiya Xannanova Fuçi kuramında 30 yıl yaşı. Bu yıl işi galların tıklendirerler digeş bik siyine. Gömür boyu borçağın problemları şişilerde buluylar. Ama bizne işitmedilerdi. İş şundaki şüpşar konteynerları yanda bir kub küseler jiyilayken, kurakmışa uram ortasında balalar meydan şağında yeriler. Törlü şir taralı korkanışı var. Şuna konteynerlarının oranın özgertüğünü sırağan bulganlar. Biz sırağan yok, o konteynerlarını küçülerge ezgine bu yurtlardan yırağırak, no bizge ne toki o prozbını bizne işittiler alar, bizge konteynerini poloçitini zoraytılar da, akusiler tağında kubeydiler. Рядом садик, рядом балалар жириляр. Сейчас на данный момент расстояние 12 с лишним метров, должно быть 7,5. Hazır şüpşar tügü meydanının ızınlığı 12 metrdan da kubrek. Norma boyunca 7 metr yarımdan ortmas katı yerdiler. İşik aldın tıklendiru proyektin rasla boyunca ütkerlgen jiyılışta olar uz fikirin eytken, rizalaştılar diler. Ama başka jerge kuşirası uğrunga meydanın gına zor aytkanlar. Elek şüpşar taşlı tırgan meydanın ışışında xerlikkine bulgan. Onda 5 konteyner tırgan. 2 atna alek, onu 2 tapkır zor aytılar diye yaşavşiler. Hazır şüpşar taşlaşılar da bir mabir ortaşak dip kurkalar. Мына бу мусор плашаткасын бик зур калдырганнар. Ул нерсәгә инде шуның хәле. Хәзер җыен иске урындыкларны, иске диванларны чыгарып куялар. Җыен бомжлар килеп, утырып, пләсен ишеп, ашап ишеп, пләсен нәрсәне итеп утыралар инде. Монда бит детский плашатка булгачтан балалар унарга тиеш. Күбрәк менә машиналарга әзрәк урын калдырсыннар бик тыгыз. Халык циклендерү эшләре тәмамланганчы үзгәртеп булмасмы дип тырыша. Берничә тапкыр идарәче оешмага Совет районы хакимиятенә мөрәҗәгать иткәннәр, әмма проект расланган берничек тә үзгәртеп булмый дип җавап бирделәр диләр. Именно. Разрешение Роспотребнадзора. Именно. Мы с этим мы не согласны, что по проекту одно, а по факту другое. Предоставьте. Ни одного документа никто не предоставил. Занимаются отписками. Техник сәбәпләр аркасында 135-нче йорт янында контейнерлар куярга ярамый диләр идарәче оешмада. Шуңа аларда 133-нче йортны кына йөргә тиеш. Шүпшәр ташлау урынын зурайтуны шуның белән аңлаталар. Чөнки элек мәйдан кичкенә булганда шүпшәр контейнерларга гына сыймаган. Проблема большая с выбросом КГМ, крупногабаритных отходов. Зур күләмле чүпләрне чыгару буенча һәр вакыт проблема барлыкка килә иде. Бу җиһаз һәм төзелеш калдыклары. Шуңа бердә яшәүчеләр көн күреш калдыкларын читкә үе башлады. Ул юлгара тарала иде. Бу контейнерлар кую урыны әле эшләнеп бетмәгән. Төзекләндерү дәвам итә. Киләчәктә каплаулы итеп ясалачак. Вот эта вот площадка у 133-го и 135-го. И вот у 17-го. Ишек алдын циклендіру бойынша ерт хужалары білен сейләшу 3 тапқыр оздырылған. Бірінші тапқыр узған елің 24-ші октябрінде. Қолығанда шөпшар жиу урынын Ломжы урамы 17-ші ерт янына көшіру тілегін жеткірген. Әмі 17-ші ертте яшаушылар мұңа қоршы келді дейлер Совет районы хакимиятінде. Жители дома номер 17 высказались против данной инициативы. Алар контейнер кую урыннарын бирлештерүгә каршы, ә ишек алдында санитар нормаларга туры килгән башка урын юк. Шуңа идарәче оешма белән сөйләшеп, аны элеккеге урынында калдырырга булдык. Анда 6 контейнер тора, берсе пластик җыю өчен куелган. Әшүплек мәйданы буенча айрым таләпләр юк диләр район хакимиятендә. Зур да, кичкене дә булырга мөмкин. Ул балалар мәйданчыгына да, машина кую урынына да кымашауламый. Безнең ишек алды программасының Совет районында кураторы сүзләренә караганда, шүплек урынын ясау алар вазифасына кермей, бетонны күтәртеп, нигезен генә эшләгәннәр. Решение сделать зону для сбора крупногабаритного мусора было принято управляющей организацией этого двора. Зур калдыклар җыю өчен зур контейнер кую ул идарәче оешма тәкъдимә шуңа нигезен 12 метрга кадәр зунайттык. Проектның сызымын соңгы очрашуда фатир хуҗалары хуплады. Димәк, Фучик урамы 133-нче йорт яшәүчеләргә тагын бер кат идарәче оешмага барып карарга кирәк булачак. Бәлки, мәйданын элек нишек булган шулай итеп калдырырлар. Безгә Биектау районында урнашкан 3 бакчачылык ширкәтеннән мөрәҗәгать иттеләр. Бакчалары уртасыннан агучы елга пычранган. Элек шишмә сулдай чиста булган сулыкта хәзер бернинди дә тереклек калмаган диләр. Исе бөтен дөньяга тарала. Берничә тапкыр экологларга мөрәҗәгать итеп караганнар, алар су үрнәкләре алса да әлегә җавап бирмәгән. Ну, чиста вода килде. Ә хәзер менә бит каяндыр нәрсәләр тыктылар. Бүлген нәрсәдән бу или тегеннән үзләренең канализациялар эшләмиме? Ансы белмибез дип без, правильно? Нанахар бездә барсаганда 40 нәрдәр әйтик. Оланлык бакчачылар ширкәтендә яшәүчеләр бу проблема бер айлык башланды диләр. Су пычранып ак төскә кергән, элек үрдәкләр изә, бакалар кычкыра, балык күбейде, хәзер тереклек калмады дип зарланалар.
Күргәнебезчә бирдә бар җирдә дә тәртип, чистолык хөкем сөрә. Әмма бакчачылык şirketi уртасыннан ук агышы менә шушы пишранган су бөтен матурлыкны боза диләр. Әйсен әйтеп аңлатырлык түгел. Менә су бу якта гына ага безнең ишек төбендә генә ул безгә бөтен һаваны бузып тора инде әлбәттә. Сосис бигрәк тә елга янында торучыларны бик борчый. Элек суы чишмәнекедә чиста булган, эшәргә дә, бакчаларга сибәргә дә моннан алганнар. 89-нчы елдан бирле без шушы участокларны бүлеп алдык. Безнең заводларда юк иде, скважина да юк иде. Менә шушы чишмәдән без аладык эшергә су, бакчаларыбызга, кыя помидорларга, кишерләргә су сибәдрек алып. Әлеге елга буйлап барып без оешмалар янына килеп чыктык. Алардан ерак түгел ярдан 2 торба чыгып тора иде. Берсеннән елгага ниндидер су агыза башладылар. Без оешма хуҗаларына аңлатма сорап мөрәҗәгать иттек. Алар камерага сөйләргә теләмәде. Бу торбаларның берсегенә безнеке, әмма без аны яңгыр сулары агызу өчен генә кулланабыз дип җавап бирделәр. Бу пшырак йонтык сулар чистарту кырылмасыннан агарга мөмкин дип фаразлыйлар. К нам обращений не было пока. Вот буквально мне сегодня стало известно, что такие вот проблемы присутствуют. Биектау районы башкарма комитетында бу проблема турында шушы көннәрдә генә белгәннәр. Районда йонтык суларны чистарту өчен 2 кырылма бар. Берсендә циклендерү эшләре башланган. В данный момент ведется реконструкция для того, чтобы данные очистные. Хәзер йонтык суларны чистарту кырылмасының берсендә төзекләндерү эшләре бара. Пышырак суларны күбрәк күләмдә кабул итү өчен зуррак торбалар урнаштыралар. Әмма бу төзелеш эшләре елганың пышырануына берни дә йогынты ясамый, чөнки монда һәр вакыт анализлар алып, экспертиза үткәреп торалар. Алга таба бу мәсьәләнең сәбәпләрен ачыклаячакбыз. Очистных сооружений. Әлеге елга эш бакчачылык şirketi аша уза. Оланлык, фиалка һәм урман аланы. Монда яшәүчеләр тирә-юньгә сосы ис таратып торучы Пышрак елга турында экологларга да әйткән. Алар килеп су үрнәкләре алган. Министерство экологии инспекторлары берничә тапкыр бу урынга чыгып карадылар. Су пробалары алынды, труба табылды. Ул вакытта йонтык сулар ага иде. Биектау башкарма комитетына запрос җибәрелде бу трубаның хуҗасын ачыклау өчен. Трубаның хуҗасы ачыкланганнан соң тиешле чара күреләчәк. Шунсы гаҗәп, экологлар башкарма комитетка торбаның хуҗасын ачыклау буенча мөрәҗәгатьне берничә көнлек җибәргән булган. Безгә район хакимиятендә әле генә белдек дип җавап бирделәр. Ә су үрнәкләре 2 көннән әзер булачак. Экологлар безгә торбаның нинди оешмага караганын һәм су составында ниләр табылганы турында хәбәр итәргә ышандырды. Тагын 2 атнадан 30 июньдә бөтен дөньяда яшәүче милләттәшләребезгә туган телне өйрәнү мөмкинлеге биргән онлайн мәктәп ябыла. Мәгариф министрлыгында белдерүләренчә, ул вакытлыча эшен туктата. Ана теле онлайн мәктәбе 10 елга якын эшләде. 2014 елда ул Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча ачылган иде. Максаты татарларга туган телне өйрәнергә ярдәм итү. Ул шул кадәр вакытлы була, анда кереп, төрле илләрдәге татарлар гына түгел, чит ил кешеләре дә безнең туган телебезне өйрәнде һәм безнеңчә сөйләшә. Бүген мәктәпнең ябылу хәбәрен алгач, 6000-гә якын теркәлүче аптырашта калган. Ана теле проектының үткәне, бүгенгесе һәм иң мөһиме киләчәге турында алдагы репортаж. Вот мин татар теле өйрәнү башладым. Артур Пашиев Татарстанның онкология диспансеры табибы. 2020 елда пандемия башлангач авырулары белән интернет аша аралашу өчен ана теле проектына кереп татарча өйрәнә башлаган. Бүген интервьюны да татарча бирде. Пациентлар Казаннан һәм районнардан киләләр. Аларга татарча сөйләшергә уңайлырак. Шуңа и миңа вообще тел бу бик байлык. Татар телен уңайлы итеп өйрәтү һәм өйрәнү 2012 елда онлайн мәктәпне ачу идеясе тугач та максат шул була. Дөнья буйлап сибелгән милләттәшләребез ана теленә үзлектән төшенә алсын өчен мөмкинлек булдырыла. Моның өчен ул чакта гамәлдә булган инглиз теленә өйрәтә торган иң яхшы интернет чыганак If Education First компаниясе платформасы сайлап алына. КФУ галимнәре татар телен төрле дәрәҗәдә өйрәнерлек аудио-видео материаллар белән методик контент әзерли. Сәлем! Сәлем! Мин Азат. Әмин, Әминә. Мин бик шат. Беренче елны ук онлайн мәктәптә 10000 кеше теркәлә. Соңрак теркәлүчеләр саны буенча чикләү бетерелә. Пандемия башлангач, укучылар 30000 кешедән артып киткән. Татарстанның төрле оешмалары үзләренең хезмәткәрләрен шушы мәктәпкә теркәп, аларга татар телен өйрәнү мөмкинлеген бирде.
kişilerin, bizim okutuşlarımız, şuşa kullanıcılar için canlı aralaşı dersleri alıp bardılar. Hem onlar şınan da bu proyekt öz maksatına erişti deyip sanıyorlar. Bu mümkünlükten faydalanışı kişiler Tatarstan'da gana tügül, hem Tatarlar gana da tügül. Fransa'da gömür etişi Fransız kişisi Bernard Monod, Türk tiller bilen kızıksına, Türk tülün 50 yıl ilik üyrengen bulgan. Tatarşı online mektep aşılgaş, şunda Türkeli hem 9-şı oxırgı dereceye kadar barıp jide. Sizge Tatar tülün üyrenu ne işin kerek buldu? Çünkü min Türkiy tülleri, Türkiy tülleri bilen şagallinim. Tatar tülü kızık bir tül. Tanışları arasında ona teleproyekt aşa Tatarşı üyrenüçiler var. Barısına da 30 iyunda online mektep yabıla degen haber kilip erişken. Bir nuşar bir haber. Çünkü Tatar dünyası için yokşu bir proyekt. Bugün ana tili proyekti aşa Tatar tilin üyrenüçiler 6000 kişi. Ali Mesalahattinova Amerika'da yaşay. Ul balalar için Tatarşı online mektep aşkan kişi. Ülkenler için ana tili onaylı şığanak dey. Bir kızganış hem ayanış hal, çünkü yokşu proyektiydi, işledirgan proyektiydi. Bir köp kişini bilem ki ana tilinde okup Tatar tilin üyrendi hem ısınırak minim akademiyaga online platformağa silişu klublarına kileydi. Biz mine iriştire almagan kitaplarını, dersliklerini, okutu metodikasını ol bir koya çıkmışı telefondan kirip, kompüterden kirip üyrenirge mümkün etilek bulduran kişiye hem biz özümüzün sağlığına tilini üyrenirge tilegen milletteşleri bizni kesip çürebiz bulup çıga. Россия түбәкләрендәге шәһәрләрдә мәктәпләрдә татар теле кермәй. Теләге булучылар ана теле аша өйрәнә. Якшәмбе мәктәбе укытучылары да дәресләрдә шушы контенттан файдаланган. Санкт-Петербург егете Максим Кузнецов та шушы платформа аша тел өйрәнә. Хәзер башкаларны да өйрәтә. Хәтта татар телен өйрәнү буенча кулланма дәреслек язган. Мин бу китапны язарга дәвам иттем. 2016 һәм 2017 елларда 12 дәрес яздым. Һәм аннары бу китапны текстлар белән тулыландырдым, күнегеләр белән дә тулыландырдым. Онлайн мәктәп ябылмый вакытлыча тукталып тора диләр Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгында. Эш шунда ки, министрлык белән F Education First компаниясе арасында ярты еллык килешү вакыты чыккан. Аны озайту өчен компанияның Россиядә эшчәнлеген дәвам иттерүенә 100% ышаныч кирәк. Әлегә ул юк. Сорау туа, киләчәктә әлеге ұйышма өзінің стратегиясында біздің елде қолыны көре ме екен, жоқ ме екен. Әлбетте, біз бүгінгі күнде бір-бірімізге ашанып, қол беріп, халете алсақ, ол бек яқшы. Әмі біз қол беріп, нендейдір форс-мажор туу сәбәплі екі яқтының бірсе кетіп барса, ол проект әлбетте екілі-мекілі болып қола. Шоң көрі бізге бүгінгі күнде мына конкрет гарантия керек. Шоң көрі біз әлбетте бүгінгі күнде сөйлешулер алып барабыз, әлігі проектіні соқлап қалу тұрында. Сер түгел, ана теле проекты интернет платформасын яңартырға керек. Аның қушымтасы, чат-ботлары болса құмаша уламасы иде. Бұ иқтияжыны мұғалимдер де аңлаған. Хәзір онлайн мәктепні яңарту бойынша сөйлешулер алып баралар. Үстеме ташламалар, бәлкі бұлар яңа опциялар үстәлер, біздің яқтан дейді тәқдимдер бұлар, ейсе біздің республикада, ейсе бұдың ел көлемінде яңа шушы IT білгішілер де өзлерінің тәқдимдерін шында кіртіп, олар бірге ішлей аларлар мекен, шул яғында қорес келе. Чүнкі біз өзі бізді қазір ондай платформа дәрежесіне өстік бетіне нехайет. Бізді ондай ішіні бұлдыр алаз, бұлдыр метрқаныш түгіл. Бүгін IT өлкәдә эшләүче үзебезнең егет кызларга яңа платформа ясау өчен бирем бирелгән. Бәлки алар замана технологияләренә туры килерлек платформа тәкъдим итә алар. Ә КФУның ана теле үзәгендә 10 ел тупланган тәҗрибә юкка чыкмас. Онлайн мәктәп эшләр дип өметләнәләр. Мәктәпнең эчтәлеге бит ул контентты юкка чыга дигән сүз түгел, аны башка порталга урнаштырып була. Һәм бу портал булдыру проблемасы хәл ителер дигән өметле яшибез. Бу егет кызлар да шуңа өметләнә. Алар төрле елларда татарча онлайн мәктәптә туган тел өйрәнүчеләр. Яшәү урыннары, телне белү дәрәҗәләре төрле, әмма барысында татар телен өйрәнү теләге берләштерә. Иң мөһиме вакытлыча диюләре гомерлеккә булмасын. Бүген Яр Чаллыда Сабан туй.
Әлмәт шәһәре халкын милли бәйрәм белән котларга Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин кайтты. Ул Татнефть җитәкчесе Наил Маганов белән берлектә кунаклар өчен әзерләнгән милли утарларына карады. Монда татар, рус, мари халыкларының гореф-гадәтләрен күрергә, шөгыльләре белән танышырга, җырларын ишетергә мөмкин иде. Әлмәттә, һәр бәйрәм нефтчеләр ярдәме белән уздырыла. Бу Сабантуе да искәрмә түгел, иң беренче булып мәйданга җигелгән атларга утырып хезмәт алдынгылары, оешма предприятие хезмәткәрләре керде. Йөзләгән артист бәйрәм уңайыннан татар халкының иң матур җырларын һәм биюләрен әзерләгән. Район башлыгы Тимур Ныгманов мәйданга җыелучыларны сәламләп, Сабантуе белән тәбрикләде. Конечно же, сегодня в первую очередь мы чествуем наших передовиков аграриев. Бүген беренче чиратта авыл хуҗалыгы хезмәткәрләренең бәйрәме Кыр батырлары алдында баш иябез. Төбәкнең дотырыклы яшәеше турыдан-туры мул уңышка, авыл хуҗалыгы өлкәсендәге нәтиҗәләргә бәйле. Бәйрәм белән сезне. Поздравляю всех нас с вами с завершением весенних полевых работ. Желаю нам хорошего урожая и, конечно же, сегодня очень классного праздника. Бик зур рахмәт сезгә. Бәйрәм белән. Тимур Ныгманов белән Фәрит Мөхәммәтшин Кыр батырларына һәм район үсешенә зур өлеш кертүчеләргә бүләкләр тапшырды. Үзе дә тумышы белән Әлмәттән булган Фәрит Мөхәммәтшин халыкка «Кадерле якташларым» дип мөрәҗәгать итте. Ул Татарстан рәисенең бәйрәм котлавын җиткерде һәм авылларны сакларга чакырды. Чөнки нәкъ менә авылда тел, мәдәният саклана ди парламент рәисе. Авыл саклыйды. Телебезне, гореф-гадәтләребезне, киемебезне, ризыгыбызны, җырларыбызны, биюләребезне. Аларга аның өчен бик зур рәхмәт. Большое спасибо. Дорогие земляки, продолжать так же настойчиво работать. Бәйрәм белән, Сабантуйлары белән барыгызга да исәнлек, саулык. Рәхмәт. Кара диңгез буенда Сабантуе уздырдылар. Сочи шәһәрендә аны инде 20 елдан артык үткәрәләр. Монда бөтен Краснодар крае, Ростов, Волгоград, Әстерхан, хәтта Казахстаннан да кунаклар җыелды. Милли уеннар, ат чабышы, зур концерт программасы. Диңгез буенда үткән бәйрәмнең үзенчәлеге дә бар. Су белән бәйле ярышлар өстәлә. Вероника Гайнетдинова Сочи Сабантуен күреп һәм бәйрәмдә катнашып кайтты. Кара диңгез буенда татар җырлары яңгырый, халык биюләрен башкаралар. Бәйрәмгә килүчеләр милли киемнәрдән. Сочи шәһәрендә инде 20 елдан артык Сабантуен шулай зурлап уздыралар. Төхвәтовлар гаиләсе монда 3 ел элек Казахстаннан күченгән, хәзер Татарстанга барып урнашырга ниятлиләр. Сабантуй алар өчен аеруча мөһим бәйрәм. Бер елны да калдырмыйлар. Без Сабантуйда ирем белән таныштык. Сабантуй безнең Яраттан байрам. Сочи шәһәрендә бүген 12 меңнән артык татар яши, барысы да монда төрле төбәкләрдән килеп урнашканнар. Мин үсем Нижневартовскидә туган, Тюменский областьта үскән. Шу яклардан, бөтен яклардан монда татарлар бар. Татарлар арасында үз арабызда торабыз. Менә Татарстанда торган сымак. Татарча сөйләшәбез, татарлар икәнен беләбез. Сабантуе Адлерның мәдәният һәм ял итү паркында уза. Кунаклар Сочидан гына түгел, Краснодар, Ростов, Волгоград, хәтта Астанадан да килгән. Зур мәйданда халык һөнәрләре күргәзмәсе, мастер-класслар, татарларның милли ризыклары белән таныштыру уеннар. Бер генә Сабантуй да ансыз Сабантуй булмас иде. Сез әлбәттә иң батыр егетләр бил алыша торган көрәш ярышы турында. Бу гореф-гадәткә Татарстаннан 2000 чакрым ераклыкта урнашкан Кара диңгез буенда да тугры калганнар. Сочи Сабантуйның батырын билгеләү өчен мәйданда кызу көрәш бара. Бу көнне Акштир авылында атлар ярышы да уздырдылар. Ә монысы инде Сочи Сабантуйның үзенчәлеге сапсерфинг турниры. Беренче тапкыр бәйрәм нәкъ Кара диңгездә үтте. Менә килдем Сабантуйга, шул кадәр күп татар кешесе монда. Диңгез исе белән Сабантуй та шул кадәр рәхәт. Бәйрәм белән котларга Татарстаннан да артистлар килгән. Линара Батталова белән Марат Галимов тамашачыларга үз җырларын бүләк итте. Тамашачыларга инде позитив эмоцияләр бүләк итәсе килә инде үзебезнең җырлар белән. Менә без монда сәхнәгә менгәч күренеп тора, монда халык сусаган. Татар халкына кушылып җырларны башка милләт вәкилләре дә рәхәтләнеп тыңлый, алар хәтта татар телен өйрәнә. Мин урыс егет, мин бик яратам татар халкым. Сабантуй белән, байрам белән сезгә, мин сезгә катлым шул зур байрам белән, телим сезгә шатлык, бәхет. Сабантуй берләштерә ди монда яшәүчеләр. Татарстаннан 2000 чакрым ераклыкта торсалар да, татар халкының гореф-гадәтләрен, милли бәйрәмнәрен сакларга тырышалар алар.
Bugün gəminə şuşular, ixtibarınız üçün zor rəhmət. Nəq bir atanan işləşxana qədər min Feyruzə Məcidova sizinlə bilən sağ bulaşam. Qanunlarına beləqiz, parlamentarmışın qüzətiqiz. Sağ-salamət buluqız.